Киләһе конкурсантыбыз Борай районынан Лилия Зайруллина. Лилияга 10 яшь, беленештәге сәхифәһен карайык. Лилия Зайруллина. Фотолары. Гүлназ Асаеваның, Фәризә Ғазалованың, Элвин Грейдің йырларын тыңлай Лилия. Кызыкай үзе лә матур йырлай. Шуға ла ул икенче турда. Икенче турга мин яратам җырларга дигән җырны алып килдем. Мин үзем дә җырларга яратам, биергә дә яратам. Бу җыр дәртле. Әниемнең әнисе җырлай. Аңа ошаганмын. Лилия Афарин бик дәртле кызыкайһың икән, күренеп тора. Кушымталаган әдрәк һүзләрне мин аңлап етмәнем, дикцияны бик тырыштырырга кирәк. Йотыла кайбер һүзләрең. Сәхнәлә һинең дәртең, мона ихласлыгың тоела. Артабанда шулай ошо юлдан дәвам ит юлыңды, ошо юлдан барһаң, мөгаен дә зур уңыштарга ирешәһең дип уйлайм. Ярсы булырга теләйһеңме, әллә кем булырга уйлыйң? Ярсы. Ярсымы? Тик ярсы гына инде бит. Ярай, хыялдарыңа табан матур итеп атларга язсын һиңә. Афарин. Рәхмәт. Лилия образга кереп, матур итеп башкардың. Дәртле итеп дип табаһың. Был бик зур плюстер дип уйлайм. Һәм артабанда һиңә уңыштар теләйм. Шулай итеп, артабанда дәртле итеп, моңлы итеп башкар йырдарыңды. Афарин. Рәхмәт. Һин йырлаганда минең аякларым бәйеп тә утырды. Моны беренче турда һин йырлаганда һинең йырың бигрәк безгә нык охшап итмәгән иде. Әмма һинең тавышың безгә охшаны. Һәм икенче турга менә үткәндә һин дөрес эшләгәнһең моны ошо йырда хайлап. Был йыр үзеңә килешеп тора. Һиңә йыр охшаһа ташлама, артабан дәвам итәм. Рәхмәт. Лилия, молодец. Ысынлап та менә кем менә балаларга, телевизор караучыларга кем карап ултыра, кем йырларга теләй, кем ошо конкурста катнашырга теләй, моны һезгә өлгү, үзе йырлай да, үзе бейеп та тора, күзләре янып тора. Үрнәк алыгыз, молодец. Рәхмәт. Лилия Афарин бик матур итеп йырланың да, бейнең дә шулхатлы күңелгә рәхәт булып китте. Зур рәхмәт, артабан да шулай итеп йырды ташлама дәвам ит, яме? Рәхмәт.